Ne bu? Әйе, мин әле фортепиано уйныйм, сольфеджиога йөрим, музыкаль литературага йөрим. Син музыка мәктәбендә bütün fenlerini sanап чыктың инде. Юк, Раяз, карале, менә иҗат һәм спорт. Улың ничек өлгерә? Ну, bu урында инде теге минем алдалап утырасым килми. Бу спорт түгел инде, бу бераз гына бигрәк тә җигет кешедә әзрәк кенә спорт булырга тиеш. Ул аралашу, ул теге мин әйтмәсем, ул анда теге Роналдога охшаган инде талантлар бар дип. Барсында татып барырга тиеш инде ул. Малай кеше спортта тегесен дә теннис. Мин үзем дә мәсәлән волейбол уйнадым заманында, шунда яратып. Мин үзем дә футбол уйнадым. Безнең мәсәлән әле иҗат командалары арасында футбол ярышы була барбыр. Дуслар, без ТНВ телеканалына килеп кушылдык. Болгар радиосында сәламлыйбыз сезне. Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасыйхов һәм аның инде үсеп беткән балалары Венера Фасыйхова һәм Рамазан Фасыйхов. Хәерле көн дип дәштек без аларга, сәламләдек. Рамазан син анда карама, анда кара. Әнә әби сәлам дигән, син хәзер. Сәлам. Телевизор карый барсыннар, кайнар сәлам. Менә хәзер. Рамазанның инде футбол уйнаганын да белдек, музыка мәктәбенә йөргәнен дә белдек. Венера, шул 5 яшьтә җырладың да шуның белән тәмамлап куйдыңмы, әллә инде иҗатта кайныйсыңмы бүгенге көндә дә? Бүгенде мин хәзер дә иҗат белән шөгыльләнәм. Мин теге елны музыкаль мәктәпне бетердем, вокал специалисты белән. Хәзер дә җырлыйм, әкренләп кенә өйрәнәм. Теге үземнең профессия итеп күрмим инде җырлауны, ләкин мин аны ташласам килми. Ничек Раяз карап куйды. Юк, ул әби дә, әни дә әйтәләр бит инде артисттан артист уйнады. Ул бит үзегез беләсез, теге бер буында ял итәргә мөмкин. Шуңа күрә мин аларның берсендә мәҗбүр итмим. Сезнең буыннарда ял итү күренми бугай, Раяз. Ял юк бугай. Әбиең дә иҗат кешесе, син әбиең җырлый ди, сөйлисең һәрвакыт. Әтиең оста баянчы, әниеңне дә җырлый дисең син. Энең рәсимдә, иҗатта кайный, син дә, балаларың да, гомумән менә шушы иҗат белән дөрләп янып балаларга юк кирәкми дигән чакларың булмыймы? Мин аларга юк кирәк. Мин үземне хәтерлим. Менә мине бер вакытта да мәҗбүр итмәделәр, эшләмәделәр. Син менә булай бул, тегендә бар. Алар икесе дә мәсәлән авыл хуҗалыгы институты бетерсәләр дә, алар бер вакытта да әйтмәделәр, улым колхоз председателеннән дә яхшы профессия юк, бар шунда дип. Алар күрделәр минем кичкенә вакытта менә шул талантны, шуның буенча шөгыльләнделәр. Мин аларга карап торам. Теге андый-мондый кабынып китсәләр иде, без һәр вакытта да әзер. Димәк, балаларны мәҗбүриләмәскә кирәк балачактан, әйе? Мәҗбүр итәргә кирәкмидер инде. Юнәлешләр бирергә дә менә шуннан карап һәрбер әти-әни белә инде, теге бик аксатып өйрәтеп утырасың килми, ләкин мәҗбүр итәргә ярамыйдыр дип уйлыйм.